Татылда кә сез би? Ава, мен. Кандай эшләрең яхшы бу? Яхшы, рәхмәт, рәхмәт. Ой, мендә мине яңгылык булмак әле. 30-нчы, 31-нче май. Спорт ордысы. Узыгы шып булса да, элиталар сөйләсе. Аку, таку, накудан, Борисген тамаша. Э, вакцина алганын киргизгелә, вакцина алмаса киргизбегелә. Концерт тоштогондор Мелис менен Ильяс. Башталышы саат 19:30. Кел халы очурып талашат. Кыргызбызда кире бери кайсы мурда кирген. Сүрөдөлү телефону 0706 21 36 30.